Исәмесез шишәмбе яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы, алар белән мин Фәнис Камал таныштырам. Бүген безнең программада. Бүген төндә Актаныш районында куркыныч юл һәлакәте килеп чыкты. Җиңел машина башта юл читендәге киртәгә, аннан йөк автомобиленә бәрелә. Үлүчеләр бар. Фаҗиганың сәбәпләре хакында Фәйрүзә Мәҗитова. Балташ районында төшке йокыга калдырган баланы үле килеш тапканнар. Безгә килгәндә аларның 5 бала бар иде, аннан соң бездә инде калганнары туды менә. Соңгысы октябрь айында узган ел, 23 елның 13 октябрендә. Фаҗига хакында тулырак Рания Абдрахманова. Сакуры бистәсе янындагы зур бөкеләр тиздән юкка чыгачак. Трак пункт янында урап уза торган яңа юл төзелә. Юлда бит инде иң нагрузка ала торган әйбер ул җир. Хомор шебене дигәндәй, алар бит слои износу. Яңа юл кайчан кулланышка тапшырылачак? Объектта бүген Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Контракт буенча хәрби хезмәткә алынучыларга 1,5 миллион сум акча бирелә. Армия урынына, да, алар китәләр булышыр өчен. Оборона министрлыгы белән килешүне ничек төзергә, махсус хәрби операция зонасына нинди белгечләр кирәк? Бу хакта тулырак Рүзәл Шарипов. Топшорына Актаныш районында килеп чыккан куркыныч юл хәрәкәтеннән башлыйбыз. Монда Башкортстаннан килгән гаилә авариягә эләккән машина рулендәге ир белән аның бер баласы үлә. Хатыны, кызы белән малае хастаханәгә озатыла. Табиблар көне буе аларның гомерен саклап калу өчен тырыша. ЮХИД идарәсеннән килеп ирешкән мәгълүмат буенча, Kia машинасын йөртүче башта юл кырындагы киртәләрне бәрдерә, аннары каршы якка чыгып, ман йөк машинасы белән бәрелешә. Аның йоклап киткән булуы ихтимал. Бүген юл инспекторлары машина йөртүчеләргә тагын бер кат иминлек кагыйдәләрен искә төшерде. Бу хакта тулырак Фәйрүзә Мәҗитова. Әлеге видео бүген иртән социаль челтәрләрдә яшен тизлеге белән таралды. Авариядә бәрелешү мизгеле йөк автомобиленең видеорегистраторына эләккән. Бу кадрлардан күренгәнчә, юлның яктыртылмаган өлешеннән зур тизлек белән килгән җиңел машина фурга килеп бәрелә. Машинаның алгы өлеше бөтенләй яраксыз хәлгә килгән. Салонда кан таплары. Бу кадрларны күргәч, һәлакәтнең никадәр көчле булуын чамалыйсың. Тирә-якта тимер, пластик кыйпылчыклары, алар дистәләрчә метрга чәчелгән. Автомобильнең нинди маркалы булуын да танырлык түгел. Авария МЖД трассасында Олы Имән авылы янында төнге сәгать 1 яртыда килеп чыга. Җиңел автомобильдә Башкортстаннан 5 кешелек гаилә булган. 36-летний водитель автомобиля Kia. Беренчел мәгълүмат буенча 36 яшьлек Kia машинасы йөртүчесе тизлекне арттырган. Юл киртәләрен бәрдереп, каршы як юлга чыгып, ман автомобиле белән бәрелешкән. Автомобильне бүген иртән алып киттеләр. Моның өчен авыр техника чакыртырга туры килә. Урында йөк машинасының икенче йөртүчесе генә бар иде. Авария булганда ул йоклаган була. Спал. Тут слышу удар. Мин рульда түгел йоклый идем. Без икәү чиратлашып йөртәбез. Иптәшем рульда иде. Карыйм Kia машинасы торам. Без тиз генә төшеп машинаны чыгара башладык. Юлда бик күп кеше туктап, балаларны алырга ярдәм итте. Авариядә 8 яшьлек кыз һәлак була. Аның әтисе Kia машинасын йөртүче ашыгыч ярдәм машинасында үлә. Әниләре Ярчаллыдагы БСМПга салынган. Состояние при поступлении было тяжелым, сочетанная травма. Оның сәламәтлегенә зур зыян килгән иде. Тиешле медицина ярдәме күрсәтелде. Травматолог, хирург, нейрохирурглар тикшерде. Хәзер ул реанимациядә ята. Үз аңында, үзе сулый, хәле уртача авырлыкта дип бәяләнә. Детей эвакуировали в город Казань. Актаныш районында машина һәлакәтенә эләккән пассажирның хәле уртача дип бәяләнә. Балаларны Казанга ДРКБга озаттылар. 2 яшьлеген реанимобиль белән, 12 яшьлек үсмерне вертолет белән алып киттеләр. Әтиләренең машина йөртү стажы 18 ел булган. Аның турында үрнәк кеше диләр. 2 елга нибары 2 тапкыр гына штраф салынган. Юл кагыйдәләрен үтәмәү һәм транспорт чарасын куллану тәртибен бозу маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Актаныш районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Лилия Гатина, Яңа Гасыр каналы. Балташ районының Яракчурма авылында 9 айлык бала үлгән. Бу хәлнең сәбәпләрен хәзер тикшерү комитеты ачыклый. Ялгышлык белән үлемгә китерү маддәсе буенча җинаять эше ачылган инде. Социаль челтәрләрдә язуларынча, әни кеше сабыен йоклатып 6 сәгатькә сарайда калдырган. Бу чыннан да шулаймы? Күкрәк баласын шул кадәр вакытка игътибарсыз калдырып була микән соң? Баланың үлеме очраклылыкмы, әллә инде ата-ананың ваемсызлыгымы? Мәсьәләгә ачыклык кертү максатыннан Рания Абдрахманова шушы авылга юл тотты. Нет никаких комментариев.
Без килүгә үк күп балалы гаилә башлыгы капканы ябып куйды. Вафат булган кыз турында монда сөйләргә теләмиләр. Бу көннәрдә алар тикшерүчеләргә аңлатма бирә-бирә арган инде. Абдуллинар Ярак Шурмага 8 ел элек Башкортстаннан күченгән булган. Безгә килгәндә аларның 5 бала бар иде, аннан соң бездә инде калганнары туды менә. Монда килгәч тагын 5 бала тапканнар, 10-нчысы былтыр туган. Шул бала 9 айлык кыз кисәк кенә вафат була. Без ачыклаганча 5 июль көнне әнисе аны төшке йокыга дип сарайга алып кирип сала. Үзләре башта шалтыратмадылар инде алар. Кешедән ишеткәннән соң шалтыраттым. Ничек булды Җәмилә дип, ул миңа бик кайгырайды инде, җылады инде ул. Юк, нигә ди, әзгенә температурасы бар иде, тишегә иде аңгарды. Тишек качты, мин аны шул температура, шул тиш бирә торгандыр дип уйладым ди. Шуннан соң тиш бирә дип уйлагач ди, тукта әзрәк тынычланып китсен дип йокларга салдым. Йоклатырга йоклады ул ди. Шуннан бу моны видимо күпмедер карамагандыр инде күрәсең. Уже бала янына барып карасам ди, үзе ди суламый инде ул ди. Сарайда кышкыртта тирлектә юк, шуңа күрә балаларын анда йоклаткан диләр авыл җирлегендә. Сабыйны июль башында фельдшер тикшергән була. Медосмотр турында сөйләштем. Инде медсестралар белән аларның берсе көннегенә патронажга килдем ди. Нормально иде ди. Бернинди авыртуы да юк иде. Авырмагач бала ни сәбәпле үлгән? Социаль шелтәрләрдә әнисе аны сарайда озакка калдырган дигән мәгълүмат чыкты. Бу чыннан да шулаймы? Ничек инде 9 айлык баланы үзең генә озак вакытка калдырып була? Буларны хәзер тикшерү комитеты ачыклаячак. Алар ялгышлык белән кеше үлеменә китерү мәндәсе буенча җинаять шашкан. По факту обнаружения тела ребенка без внешних признаков насильственной смерти. Баланың тәнендә үтерү билгеләре ачыкланмаган. Хәзер әлеге очрак буенча тикшерүчеләр җинаять шашты. Ул ялгышлык белән кеше үлеменә китерү мәддәсе буенча карала. Тиешле экспертизалар билгеләнде. Ул баланың үлем сәбәбен ачыкларга ярдәм итәчәк. Бу йортта күп балалы гаилә яшәве ерактан ук күренеп тора. Капка алды тулы уенчыклар. Монда малайлар өчен туп, машиналар, хәтта баскетбол буҗрасы да бар. Ә кызлар өчен уенчык савыт сабалар ята. Гомумән Абдуллинар гаиләсен авылда уңай яктан тасвирлыйлар. Эчмиләр, тартмыйлар, балалар белән даими шөгыльләнәләр диләр. Дөрес, бу гаилә ябык, аз сүзле була. Балалар мәктәптә бик әйбәт укыган. Санашалар, балалар да санаша. Аралашалармы күршеләр белән? Нигендә безне белән дә сөйләшәләр, күршеләр белән дә сөйләшәләр. Балалар да уйныйлар. Балаларны карыймысың менә ул әни кеше? Йөриме урамда алар белән? Йөри, карый. Дети дикие у них. Балалары бераз кыргырак аларның. Медпунктка килгәлиләр, шунда күрәм бик шуклар, шул ук вакытта бик акыллылар. Мәктәптә әйбәт укыйлар, күп укыйлар. Так, дети умные, конечно, у них хорошо учатся, читают очень много, они сами очень много читают. Әниләре белгечлеге буенча татар теле укытучысы, балаларны бакчага йөртмәгән. Гомумән аларны табигать кешеләре дип сөйлиләр. Гаилә күп балалы булганлыктан социаль органнар даими тикшереп торган, һәм ирдә хатында рәсми эшләмәгән. Алар менән ничек дип әйтим инде, табигатькә бәйләнгән кешеләр дип әйтимеш соң. Аларны менә шул балаларны җитәкләп безнең аларга каракүл ерак түгел бит инде. Каракүлгә китә аларны тизеп су куендырырга. Алып китә аларны урманга тизеп. Үзенчә аның менә тәрбия сулары шундый. Алар инде менә больницаны яратмыйлар инде, больницага барасылары килми инде, халык медицинасы белән күбрәк нителәр инде, шөгыльләнәләр, шуның белән дәвалый инде ул балаларны. Без әни кешене балалары белән өйгә кайтып барышлы очраттык. Ул аралашудан баш тартмады. Әмма гаиләгә килгән кайгы урынына юлсызлык мәсьәләсе турында сөйлисе итте. Шунда юллар бомба ыргытылган кебек. Менә безнең сабыйлар Карадуган мәктәбенә шул автобуста йөри. 20 минут ала торган юл, алар 2 сәгать буе бара. Абдуллинарның уллары былтыр 18 яшын тутыргач үз-үзенә кул салган була. Сәбәбе билгесез. 3 көн элек вафат булган сеңлесен абыйсы янына җирләгәннәр. Балтач районыннан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Җәй үтеп бара, республикада 11 су коены урыны тиешенчә җиһазландырылмаган. Бүген гадәттән тыш хәлләр комиссиясенең чираттан тыш утырышында сулыклардагы иминлек турында сөйләштеләр. Ел башыннан Татарстанда 39 кеше батып үлгән. Бу узган елның шул ук чорына караганда 20%-ка күбрәк. Коены сезоны ачылгач 24 кешенең гомере өзелгән, 4-се балалар. Сулыкларда батып үлүчеләр саны артуның төп сәбәбе коены рөхсәт ителмәгән урыннарда су керү. Яшел Үзән, Саба, Гәрҗә, Спас, Кама тамагы, Минзәлә һәм Биектау кебек районнарда махсус җиһазландырылган пляжлар һаман ачылмаган. Татарстан премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин бу мәсьәләне тиз арада хәл итәргә кушты. Наследство скоро кончится. Узакламый җәй бетәчәк, коену сезоны тәмамлана, ә бу районнарда һаман су керү урыннары булдырылмаган. Шул сәбәпле аянычлы хәлләр килеп чыга. Әлеге проблемага игътибар итәргә кирәк. Су коену урыннарында коткаручылар һәм медицина хезмәткәрләре дә эшләргә тиеш.
Ел башыннан Татарстанда 2066 янгын булган. Узган елгыдан 28%-ка азырақ. Ут ішінде 63 кешенең гомере өзелгән, 109-ы төрле тән җәрәхәтләре ала. 1 июльдә Идел-Чулман тыюлыгында урман янды. Берничә сәгать җирдәге коры яфраклар пыскып утырган, аннары агачларга ут каба. Узган елларда исә Аккыш күле янында коры үлән яна башлый. Ут белән 8 сәгать көрәштеләр. Янгын 500 квадрат метр мәйданны билеп алган иде. 5 июльдән 27-сенә кадәр Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелде. Бу вакытта урманнарга керергә, чүп-чар яндырырга, йорт янында да шашлык кыздырырга ярамый. Количество пожаров связано с загоранием сухой травянистой растительности. Коры үлән янып китү сәбәпле ут чыгу очраклары узган ел белән чагыштырганда 3 тапкырга кимеде. Әмма мондый янгыннарда пешүчеләр саны арткан. Күңелсез хәлләрне булдырмас өчен Татарстан район шәһәрләрендә яшәүчеләр белән аңлату эшләре уздыру мөһим. С начала текущего года. Республикадагы кайбер урыннарда температура башка җирләргә караганда югарырак. Ел башыннан 218 шундый мәйдан билгеләнде. Аларда янгын чыгу ихтималы бик зур. Бу участокларны махсус техника ярдәмендә күзәтәбез. Нәтиҗәдә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белән берлектә 135 янгынны булдырмый калдык. Республиканың гидрометеорология үзәге һава торышы үзгәрүе турында хәбәр итә. Иртәгә көндез яшелне яңгыр явар, көчле җил чыгар дип фаразлана. Аның тизлеге секундына 18 метрга җитәчәк. Эссе була. Көндез температура плюс 32-гә кадәр күтәреләчәк. Пәнҗешәмбе салкын атмосфера фронты йогынтысында шиллә бераз сүрелә. Димәк, әлегә табигать үз режимына кайта. Казан-Оренбург трассасындагы Сакуры авылы янындагы зур бөкеләр тиздән юкка чыгачак, торак пунктны урап уза торган яңа юл төзелә. 4 полосалы юл әзер булгач, аннан машиналар бернинди тоткарлыксыз үтеп китә алачак. Авыл эчендә светофорда туктап торасы булмый, җәяүлеләрне дә үткәрәсе юк. Белгечләр әйтүенчә, М12 трассасы төзелгәч, Казан-Оренбург юлыннан йөрүчеләр арткан. Сакурны урап уза торган юлны кайчан ачарга җыйналар? Бу хакта Илдар Сафиуллин белеп кайтты. Сакуры авыл янында юл сүчеләр әнә шулай эссе көндә чын мәгънәсендә пар чыгарып эшли. Торак пунктны урап уза торган юлда бүген асфальт сала башладылар. Биредәге бөкеләрне бетерү өчен тәүлек буе эшлиләр. Фәнни яктан расланган алдынгы технология кулланыла. Технология үзенә күрә җиргә шул распределенный машинада тара торган машиналар белән изис кертәбез дә, цемент кертәбез. Аның артыннан су сибеп, шуны тапташалар белән таптыйбыз. Бу җирне ныгыта инде. Ныгыта бу бит юлда, чөнки юлда бит инде иң нагрузка ала торган әйбер ул җир. Күргәнегезчә, монда машиналар бик күп, бөкеләр постоянный. Шуңа күрә движениене туктатмас өчен без вакытлыча юллар ясарга туры килә. Сакуры авылын урап уза торган юл 4 полосалы булачак. Юл катламының калынлыгы 1 метрга якын. Ул балчык, ком, вакташ асфальттан тора. Песокны җәйгәч, щебеньнәр салалар, асфальтлар җәяләр. Также безнең монда салалар тощий бетон, так называемый ШГПЦС. Шул щебенно-шмечанная смесь, укрепленная цементом инде атала. Шуннан соң асфальтлар. Казан-Оренбург трассасындагы Сакуры авылын урап уза торган яңа юл 24 чакрым булачак. Аны Алексеевск дурыстрой оешмасы төзей. Эшчеләр белән кыенлык булмасын өчен алдан ук хәстәрен күргәннәр, хезмәткәрләрне укыталар, өйрәтәләр. 200 дән артык кеше, 100-гә якын техника җәлеп ителгән. Менә шул 24 км участокта инде, 24 км озынлыгына участокта безнең 2 күпер, 6 юл үткәргеч, тагын 6 юл үткәргеч 4 төрле дәрәҗәдәге транспортный развязка һәм 2 борылыш җирләре проекты каралган. Шулай ук авыл хуҗалыгы техникасы өчен безнең каралган тагын бер юл үткәргеч һәм шулай ук җәяүлеләр өчен җир өстеннән уза торган җәяүлеләр өчен переход. Биредә фәнни яктан да, гамәли күзлектән дә барысы да уйлап эшләнәләр. Менә урау юлның бер участогы ул калкулыкта булганга, белгечләр аны 13 метр тирәнлектә казып төшкән. Юл катламы тигез булсын өчен шулай эшлиләр. Моннан алынган балчык икенче бер участокка түбәнрәк җиргә илтеп салына. Шул рәвешле машина йөртүчеләр тип-тигез юлдан йөрәчәк. Шулай итеп, сыйфат һәм иминлек мәсьәләсенә зур игътибар бирелә. Юлны узган елның ахырында сала башлаганнар, планнан алда баралар. Җирне күтәрү, тигезләү, ныгыту кебек эшләрнең 40% башкарылган инде. Салынган асфальтның сыйфатын да тикшереп баралар. 8 сантиметров нижний слой, то есть нормально. Казан-Оренбург юлы М12 трассасы белән кисешә. Олы юлда тоткарлык булмасын өчен Сакураны урап уза торган участок бик мөһим. Бу тирәдә көн саен бөкедә утыручылар яңа объектны түземсезлек белән көтә. Бу якларга мен еш кына кайтып йөрим инде. Әгәр дә бу әйләнешле юлны ясасалар, бөкеләр бетәр дип уйлыйм. Пробкада зактырабыз, көн саен эшкә йөрибез.
Шуңа күрә, бу юл булса бик әйбәт булыр. Именлек максатыннан юлдагы каршы як полосалар тимер киртә белән бүленеп алыначак, яктырткычлар урнаштырыла. Якын тирәдәге йортларга машина тавышы ишетелмәсен өчен экраннар куела. Здесь у нас постоянно в связи с увеличением населения. Бирдә шәһәр чите булганга даими төстә яңа йортлар төзелеп тора. Шуның белән бәйле машиналар саны да арта. Барысында исәпкә алып Сыкуры авылын урап уза торган юл төзү карары кабул ителде. Әлеге участок имин һәм сыйфатлы юллар ил күләм проекты буенча төзелә. Сакуры авылы янындагы яңа юл 2026 елда кулланышка тапшырылырга тиеш. Лаеш районыннан Илдар Сафиуллин, Рәмзел Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Кукмарадагы тау шуу комплексы хуҗасы Киров өлкәсенә караган җир участогын сатып алуга ирешкән 14 елга сузылган бәхәсле мәсьәләгә ничек итеп нукта куелуы турында Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Казанда Хиндстан консуллыгы ачылырга мөмкин. Бу хакта әлеге илнең премьер-министры Нарендра Модиның Мәскәүгә сәфәре барышында билгеле булды. Шундый ук дипломатик үзәк тагын Екатеринбургта да эшли башларга тиеш. Моди белдергәнчә, консуллык ачылышы эшмәкәрләр арасында хезмәттәшлекне арттырачак, туризм үсешенә уңай йогынты ясаячак. Ике арадагы багланышларны киңәйтү турында июньдә Санкт-Петербургта узган халыкара икътисади форум барышында сөйләшкәннәр иде. Анда Рөстәм Миннеханов Хиндстанның Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Винай Кумар белән очрашты. Татарстанда контракт төзеп, хәрби хезмәткә китүчеләргә түләнә торган сумма июль башында 1,5 миллион сумга кадәр арттырылды. Сүз бер тапкыр бирелә торган акча турында бара. Бу Россиядә түләнә торган иң зур сумма. Бүген аны алу тәртибен Казаннан Батыр дип аталган контракт үзәгендә журналистларга аңлаттылар. Төп таләп контрактны быелның 31 июленә кадәр төзергә кирәк. Исегезгә төшерәбез, Казанда оборона министрлыгы белән документны бер тәүлек эчендә имзаларга мөмкин. Хәзер СВО зонасында табиблар, пилотсыз очу аппаратлары белән идарә итүчеләр, машина йөртүче, артиллериячеләр кирәк. Килешү төзү тәртибе белән Рүзәл Шәрипов танышып кайтты. Илдар Низамовка 47 яшь, Сорман районында яшим. Бер ай элек контракт буенча хезмәткә китергә карар кылган. Хәрби тәҗрибәсе юк. СВОга барыр алдыннан һәммәсен өйрәтәчәкбез дигәннәр. Чувствую, что надо, поэтому пошел. СВОга өлеш мобилизация буенча барырмын дигән идем. Повестка килмәгәч, контракт төзеп хезмәт итәргә уйладым. Якыннарым борчыла, әмма мин читтә кала алмыйм, чөнки мин анда үземне кирәк дип саныйм. Денис Кижаевка бер айдан 39 яшь тула. Туган көнен инде хәрби шартларда билгеләп үтәчәк. Бер атна элек махсус хәрби операциягә китергә уйлаган, документларын Батыр үзәгендә бер көн эчендә әзерләгәннәр. У меня и брат там находится, и друзья, и служивцы. Абыем, дусларым, армияда хезмәт иткән егетләр дә хәзер СВО зонасында. Шуңа аларга ярдәм итәргә дип барам. Без булмасак, ватанны кем саклар? Авырлыклар куркытмый, бергә булганда барысын да хәл итеп була дип саныйм. Көн сайын Батыр үзәгенә контракт төзергә теләүче 35-40 кеше киләм. Узган атнада Татарстанда СВОга китүчеләргә бер тапкыр бирелә торган сумма 1,5 миллионга кадәр арттырылгач, кеше күбәйгән. Республикадан 1 миллионда 5 мең, оборона министрлыгыннан 195 мең һәм район шәһәрләрдән 300 мең сумга кадәр акча бирелә. Аңа ия булыр өчен контрактны 31 июльгә кадәр төзергә кирәк. Шулай да күбесе акчага кызыгып түгел, күңел кушу буенча килә диләр. 64 яшьлек безнең ират кеше килде. Авыр дип әйтсәң дә, анда жар, идә шикеллек түгел, салкында була, жарда була, барыбер юк, менә баралар. Яшь егетләр 1 ел ник югалтыйм дип, мин лучше ватаныма булышам дип шуның içinde китәләр. Армия урынына. Өстәмә түләүдән тыш Татарстан хөкүмәте тарафыннан хәрбиләргә кирәк ярак тутырылган өстәмә букча, гаилә әгъзаларына Батыр картасы бирелә. Хәзер СВО зонасына пилотсыз очу аппаратлары белән идарә итүче, машина йөртүче, артиллериячеләр, табиблар кирәк. Кандидат приходит к нам утром, к обеду. Контракт төзергә теләүче кеше безгә иртән килергә тиеш. Беренче чиратта документларын тикшереп чыгабыз. Монда ул автобиографиясын яза, анкета тутыра. Якындагы хастаханәгә медицина тикшерүне узарга алып барабыз. Көндезге берләрдә ул барлык тиешле процедураларны үтеп бетерә. Икенче көннән контракт буенча хезмәт итүче булып санала. В принципе, уже готов для того, чтобы мы сформировали личное дело. Контрактны Россиянең теләсә кайсы төбәгендә яшәүче кеше һәм чит ил гражданы безгә килеп имзалый ала. Моның өчен телефон аша гариза калдырырга, хәрби комиссариатка яки сайлап алу пунктына барырга кирәк. Татарстанда һәм Россиянең башка төбәкләрендә яшәүчеләр 8800-222-5900 номерына шалтырата ала. Татарстанда яшәүчеләр өчен 117 номер эшли. Рүзәл Шәрипов, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.
15 июльдә ТНВ һәм ТНВ Планета телеканалларында «Җиңү армиясенә кушыл» дигән телемарафон оештырыла. Ул 12 сәгать дәвам итәчәк. Белгечләр контракт хезмәтенә бару тәртибен аңлатачак. Хәрбиләргә каралган дәүләт ярдәме, акчалата түләүләр турында сөйләячәк. Россия геройлары үз батырлыклары, СВОда катнашучылар алгы сафтагы хезмәт үзенчәлекләре белән таныштыра. Ярчаллы, Түбән-Кама, Әлмәт, Мамадыш, Лениногорск һәм Яшел Үзән районнарыннан журналистлар турыдан-туры эфирга чыгачак. Безнең геройлар циклы итеп әзерләнгән фильмнар күрсәтелә. Махсус хәрби операция зонасында эшли торган корреспондентларның репортажлары тәкъдим ителә. Телемарафон иртәнге 8-дә башлана. Бүген Татарстан Фәннәр академиясендә күренекле галим Вячеслав Алимасов исемендәге премия тапшырдылар. Ул республика рәисе карары буенча инженерлык өлкәсендә казанышларга ирешкән яшь галимнәргә бирелә. Премия лауреатларын Фәннәр академиясе президенты Рифкат Миннеханов котлады. Быел дәүләт бүләгенә 3 кеше лаек булган. Павел Буланов юл төзелеше материаллары буенча үз технологиясын уйлап тапкан, Тимур Петров электр машиналарында энергияны сакчыл файдалану алымын өйрәнә. Артем Кузнецов исә энергетика объектларын һәм космик аппаратларны контрольдә тоту системасын камилләштерергә ярдәм иткән. Очень большая гордость для меня, для моей семьи, для моих родителей. Әлеге премиясе булу минем өчен дә, гаиләм өчен дә зур горурлык. Әгәр күп еллык хезмәтеңне күреп, шундый югары дәрәҗәдә бәялиләр икән, бу сөендерә. Алга таба яңа проектларга алынырга рухландыра. Государственная премия Республики Татарстан — это как бы не просто так. Бу минутларда Казанда бөтен Россия ак пароход балалар музыка фестиваленең гала концерты бара. Ул авыр тормыш хәлендә калган һәм мөмкинлекләре чикле малай кызлар өчен аларның сәләтен үстерү, таныту максатыннан оештырылган. Нәни артистлар башкарган җырлар өлкәннәрне дә балачакка алып кайта. Алар без кичкенәдән яратып караган әкият һәм мультфильмнардан алынган. Фестивальдә Россия, Беларусь Республикасы һәм Абхазия балалары катнаша. Дөнья күләм танылган опера артистлары да чыгыш ясый. Мавыктыргыч тамашаны хәбәрчебез Инзилә Хусаинов күзәтте. Бу җырларны тыңлаганда бала чакка кайткан кебек буласың, чөнки сәхнәдә күпләргә таныш мультфильмнар һәм әкиятләрдән җырлар яңгырый. Россиянең 43 төбәгеннән, аннан кала Абхазия, Белоруссиядән килгән 150-гә якын малай һәм кыз Казан сәхнәсендә үз талантларын күрсәтә. Ак пароход фестивале хәйрия проекты. Онда авыр тормыш хәлендә калган балалар катнаша. Бу ятимнәр, әтиләре махсус хәрби операциядә һәлак булучылар, мөмкинлекләре чикле балалар һәм аз кремле гаиләләрдә тәрбияләнүчеләр. Нәни артистларның чыгышын карарга республика рәисе Рөстәм Миннеханов килде. Кадерле кунакларыбыз, чын күңелдән без сезне Татарстанда, Казан шәһәрендә сәламлыйбыз. Һәммәгезне күрергә бик шат. Бәйрәмебез матур булсын, дөньялар тыныч булсын. Сезгә бик зур рәхмәт, менә шушындый матур балалар, матур концерт безнең бүген Казаныбызда. Такие фестивали — это вот для многих из наших детей возможность показать себя, проявить себя и получить ту уверенность, которая очень важна. Фестивальнең иң кечкенә катнашучысына 6, зурысына 17 яшь. Алар барысы да иҗат дөньясында кайнап яшәүче балалар. Буратино жартица жарный перо, җырларын җырлыйбыз. Минем монда бик күп дуслар, миңа бик кызык. В Казани круто, сейчас выступим и будет зажгем всю сцену. Мы готовились, это в Яхонтах, это такой фестиваль, где мы все поем. Короче, нас пригласили, мы нашли в рекламе и поехали сюда. Фестивальгә балаларны 1 ел дәвамында сайлаганнар. 3 атна элек барысын бергә җыеп әзерлекне башлыйлар. Чудесного мюзикла «Волшебный Новый год». Бу бөтен дөньяда билгеле киятләрдән алынган җырлар. Буратино мультфильмы серле яңа ел мюзиклы көйләрен ишетеп булачак. Бу ихлас бер бәйрәм була. Казандагы концерт быелга тәүгесе. Моннан соң балалар Мәскәү һәм Санкт-Петербург шәһәрләрендә чыгыш ясаячак. Инзилә Хусаинова, Алмаз Зыйдинов, Яңа гасыр каналы.
Бүген Ефәк юлы ралли марафонының 5-нче этабы үтте. Бу юлы узышчылар Монголия территориясында көч сынашты. Масса машинасында Беларусь Республикасыннан Сергей Визович экипажы беренче килде. Кичә 4-нче этапта Россиядан Дмитрий Сотников экипажы алдынгылыкта иде. Ул Таулы Алтайдан Кыш агачка кадәр араны беренче булып уза. Бу 600 чакрымнан артык ташлы кумлы юл. Безнең КамАЗлар гына анда тизлекне сәгатенә 100 чакрымга кадәр җиткерә ала. Бүгенге шундый яңалыклар иде. Рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүмат белән Радиз Гарипов таныштырыр. Мин исә сезнең белән саулашам. Исән-имин булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Казанда якты тәэсирләр өчен Бауман урамы 31-нче йортка кил. Тылсымлы урманны күрү, үтә күренмәле дөньяга чуму, сюрреалистик супермаркет. Булар барысы да дворец впечатлениеда. Это вы подключились к спутниковому ТВ, телекарта по акции умножаем на 10 и сразу получили на счет в 10 раз больше первого платежа. И никаких фокусов. О телекарте и акции умножаем на 10 вы всегда узнаете на телекарта.тв. Подключай, в 10 раз больше получай. 12 июльдә Камал театры 118-нче сезонын яба. Зәңгәршәл спектакле 150-нче тапкыр уйналачак. Ашыгыгыз, сезон ябылуга санаулы көннәр калды. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Долгожданное модное лето с 9 по 13 июля во Дворце спорта. Стильная одежда для дам, авторские шляпки, узбекский шелк, комфортная обувь и невероятная бижутерия. Для мужчин коллекция из Европы, летние новинки для детей, товары для молодости и красоты, качественные садовые инструменты. К столу рыба с Камчатки, свежая конина халяль, муромские разносолы, оливки из Греции, ижевские полуфабрикаты, вологодская продукция. Приходите всей семьей с 9 по 13 июля во Дворец спорта. Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы. Hürmetli qarindaşlar, Tatarstanlılar 26-нчы Petrol Крашин Мәдәният Республика фестивале сезне онытылмаслык хис кичерешләр җыярга чакыра. 13 июль кичке сәгать 5-тә Мамадыш районы җир явының Тырлау аланында сезне Петролга көтәбез. Представьте себе свободу, настоящую, пожизненную свободу от процентов, когда можно брать деньги бесплатно всю свою жизнь и не платить по ним проценты. Участвуйте в уникальной акции в честь 15-летия Центра Финанс и получите шанс на деньги без процентов навсегда. Узнайте, как осуществить свою мечту о свободе в ближайшем офисе Центра Финанс. Исәнмесез, Татарстанда киләсе тәүлектә һава торышы югары атмосфера басымы йогынтысында формалашачак. Хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Данил Мастердан күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерү июль аенда 20% ташлама белән. Яңа кухня яки шкаф купе турында хыялыгызны иртәгәгә калдырмагыз. Тулырак мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча, Кукмара, Балташ һәм Яшел Үзән шәһәрләрендә алмашынучан болытлы, урыны белән явым-төшем. Көндез температура +30-31, төнлә +18 градус. Буа, Опас һәм Кама тамагында аязучан болытлы, бераз яңгыр явачак. Көндез температура 30-31, төнлә 18-20 градус жылы. Нурла, Ширмешән һәм Яңа Шишмәдә алмашынучан болытлы, урыны белән яңгыр, көндез температура +29-30, төнлә 16-18 градус. Актаныш, Әгерҗе һәм Сарманда болытлы, урыны белән явым-төшем, температура 29-30, төнлә 16-18 градус жылы. Әлмәт, Лениногорск һәм Азнакайда температура көндез 28-29 градус, төнлә 16 градус. Монда да аязучан болытлы, бераз яңгыр фаразлана. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә югары температура һәм явым-төшем күзәтеләчәк. Зиядә температура көндез 30, төнлә 18 градус жылы, аязучан болытлы, урыны белән яңгыр.
Болгарда көндіз 30 градус, төнлә 21 градус. Монда да алмашынучан болытлы біраз яуым төшем. Алабугада температура көндіз плюс 30 градус, аязучан болытлы көндіз яуым төшемсез диярлек, төнлә 19 градус жылы. Казанда да алмашынучан болытлы урыны белән яуым төшем, температура көндіз 31 градуска кадәр, төнлә 20 градуска кадәр күтәреләчәк. Атмосфера басымы нормадан югарырак ул төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Җил төньяктан секундына 3 метр тирәсе, дымлылык 33%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар сезнең белән студиядә Рәдис Гарипов иде. Яхшы кәефләр сезгә.